Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Барча мактау хәмд сәнәләр, шушы әләмнәрне идарә итеп торучы, барча нигъмәтләрне безгә бирүче Алла субхана ва тааляның бары тик үзенә генә тиешле һәм сөекле, безнең яраткан, туры юлны, һидаят юлын күрсәтеп калдырган Пәйгамбәр саллаллаһу рухына, аның әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Адәм балалары үзләре генә җәмгыятьсез, бер-берсе белән аралашмыйча, бер-берсенә инде авыр чакта ярдәм кулы сузмыйча яши алмый. Алар һәр вакытта да бер-берсенә мохтаҗ. Һәм чынлап та тирә-якка карасак, нинди генә эш эшләргә ниятләсәк тә, без мөрәҗәгать итәбез якыннарыбызга, дусларыбызга, таныш белешләребезгә. Менә шушындый эш башкарырга уйлаган идем, ярдәм итә алмассың микән? Менә шундыйрак ниятем бар, син нинди киңәш бирерсең икән? Ягъни һәрберебез шулай бит кемгәдер булса да ярдәм итәбез яки безгә ярдәм итә ала. Үзебез генә мин бер кеше каршында да бер нәрсә дә тиеш түгел дип, я никому ничего не должен дип яши алмыйбыз. Бигрәк тә мусульман кешесе. Мусульман кешесе һәр вакытта да омтыла ярдәм итәргә, шулай бит ниндидер берәр дустының проблемасын чишергә. Һәм менә шушындый бер ярдәмчелекнең бер мәсьәләгә тукталып китербез. Ни өчен соң менә шушы мәсьәләгә без бүген сүз кузгатырга, шушы вәгазьне сөйләргә, шушы нәсихәтне әйтергә булдык? Чөнки менә шушы темада бик зур кимчелекләр бар безнең, җитешсезлекләр. Кайбер мәсьәләләрен хәтта белеп бетермибез. Ул да булса, менә берәр нәрсә алырга яки эшләргә уйладык икән, кайбер вакытта матди мөмкинчелекләребез җитеп бетмәскә мөмкин. Һәм шул вакытта без дустыбызга, танышыбызга, күршебезгә мөрәҗәгать итәбез. Менә машина алырга уйлаган идем, әмма 100 мең акчам җитеп бетми. Менә квартирамда кухняга ремонт ясарга уйлаган идем, әмма менә 50 мең акча җитеп бетми. Биреп тор әле. Әҗәткә ал. Әйе, бүгенге көндә бу әҗәткә бирү, әҗәткә алып тору бик актуаль темаларның берсе. Ни өчен дигәндә, чөнки мусульман кешесе банкка барып процентка акча ала алмый, шулай бит? Чөнки бу иң зур гөнаһларның берсе. Һәм ул мәҗбүр була якыннарына, дусларына, туганнарына мөрәҗәгать итәргә. Кайбер вакыт шул якыннар, дуслар да бик биреп тә торасы килми. Шулай бит? Чөнки аферистлар шуңа элек күбәйде, әҗәткә алалар да кайтармыйлар. Бу кеше дә шундый булмас микән, акчамны югалтмасмын микән, кайтарыр микән дип. Шуңа да без әзрәк кенә яктыртырбыз әҗәткә бирүнең дә фазыйләтен, әҗәткә алгач та ничек кайтарырга кирәк, һәм әҗәттән котылу өчен дә нинди дога кылырга кирәк, шуның турында да сөйләрбез. Иң беренче әҗәткә бирүче дә, әҗәткә алучы да белергә тиеш, хәерле булып тора шушы әҗәтне язып куярга. Чөнки менә Коръәнгә карасак, Бәкара сүрәсенең гомумән Коръәндә иң зур аятларның берсе менә шушы әҗәткә бирү торуга багышланган. 282 аят Бәкара сүрәсе. Һәм Аллаһ Тәгалә анда әйтә: Әгәр дә әҗәткә алсагыз ди, шушы әҗәтегезне язып куегыз ди. Сез кайчан шушы әҗәтне алдыгыз һәм ни вакытка хәтле языгыз ди. Мин шундый-шундый кеше, шушындый кешедән, шулай бит, менә шушы декабрьнең шушындый числосында, мәсәлән, март аена хәтлек, июнь аена хәтлек әҗәткә алып торам. Бу мәҗбүри эш түгел, әмма хәерле эш, сөннәт булып тора. Һәм тагын әле әйтә, ике шаһит кулында куйсын ди. Яздың име, мин шундый-шундый кешедән, шундый-шундый вакытка билгеле срокка, русча әйтсәк, әҗеткә алам. Һәм ике шаһит килеп кулында куйсын ди. Мин без күрдек, бу алды, бу бирде. Менә бу иң беренче баскычы. Шулай мин шушы эшне, шушы әҗәтне алганда бу хәерле гамәлләрдән тора. Һәм чынлап та күрәбез, менә бүгенге проблемалар чыга бит, әҗәтне кайтармыйлар, нитмиләр. Һәм дәлил дә юк. Бер кая бара алмый да, казыйга да бара алмый. Шулай бит проблеманы да решә алмый, чөнки дәлил юк. Ә бу кәгазь булды икән, күрсәтә ала. Менә безнең расписка бар, шулай итеп алган иде дип, күрсәтеп үзенең хакын яклый ала. Казый каршында да, башка кешеләр каршында да. Һәм белергә кирәк, әҗәткә биргәндә курыкмаска кирәк нәрсәдән? Бу кеше кайтармаса, нишләрмен икән дип. Әйе, кайбер вакыт куркабыз инде чынлап та. Чөнки аферистлар күбәйде, җиткә алалар, кайтармыйлар. Шулай бит. Шуның белән кәсеп итүчеләр дә бар. Инде бер 10, 20, 30 кеше. Эшләми бер кая да, җиткә генә җыеп йөри, кайтарырга да уйламый һәм чынлап шикләндерә. Әмма бит инде без бирә алган бәрбер белешәбез, сораштырабыз. Шулай бит. Әмма әҗәткә бирүне нинди фазыйләте бар соң? Менә ничек без үзебезне тынычландыра алабыз? Әҗәткә биреп бу акча югалмый икән. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, бер сахих хәдисендә, кем дә кем ди кардәшенә ди әҗәткә биреп тора икән ди, ике тапкыр ди. Шуның берсе сәдака биргән кебек әҗер язылыр ди. Ике тапкыр кардәшеңә әҗәткә биреп тордың икән, шуның берсе сәдака биргән кебек язылыр. Уйлап кына карагыз, нинди зур фазыйләт. Бер кардәшең килде, 50 мең сорап торды. Биреп торды. Икенчесе килде, 70 мең сорап торды. 70 мең әҗәткә биреп җибәрде. Һәм шушы икенче бирү, шулай бит инде. Сәдака биргән кебек, 70 мең, шулай 50 мең булса, нинди зур сумма. Сәдака биргән кебек язылыр. Чөнки әҗәткә биреп тору авыр. Шулай бит куркасың, кайтарыр микән, вакытында бирер микән, гомумән кайтарыр микән? Һәм шуңа да шундый зур әҗер Аллаһ Тәгалә әзерләгән, кем әҗәткә биреп тора. Сәдака биргән кебек әҗер аласың икән. Монсы бирүчене шатландыра торган, бирергә этәрә торган хәдис. Һәм алучыны шатландыра торган, куркыта торган да хәдис бар. Бухари җыентыгында килә, Пәйгамбер саллаллаху әйтте, карагыз, бигрәк тә менә бу кемнең тәвәккәллеге җитми әҗәткә алырга берәр эшне башкарырга, Һәм шулай ук менә бу әҗәткә алып кайтармаучы, әҗәткә алып кайтарырга теләмәгән кешеләрне куркыта торган аферистларга, ялганчыларга әзрәк булса уйландыра торган хәдис. Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Мән әхәзә әмвалән наси юриду әдәәһә әддаллаһу анһу. Кем дә кем ди, кире кайтарырга теләп, ди, кешеләрдән акча алып торса, ди, бурычка Аллаһ аның бурычын, ди, үзе бирер, ди. Кара, әгәр дә ниятең чиста пак икән, шушы әҗәтне алып торасың да, күпмедер вакыттан соң эшләп кире кайтару нияте икән. Чып-чынлап синең ниятең дөрес. Алдың һәм кайтару. Пәйгамбер саллаллаху нәрсә бу кешегә ди, шушындый ниятле кешегә әҗәтен Аллаһ кайтарыр ди. Нәрсә дигән сүз? Аллаһ бу кешегә әҗәтен түләргә ярдәм итер, эшен бирер. Безнең телдә әйткәндә, шабашкаларын ачыр, күбәйтер. Сәүдәгәр булса, керемен арттырыр. Яки башка төрле ярдәмче кешеләрен җибәрер. Ярдәм кулы сузарлар. Әмма ниятнең дөрес булуы шарт. Һәм карагыз, икенче Ялганчы кешеләрне куркыта торган хәдис. Ва ман ахазаха юриду итлафаха атлафаху Аллаһу. Карагыз, нинди куркыныч. Ә кем инде ди кире кайтарырга уйламыйча, кире кайтарырга ниятләмичә, ә бары тик исраф итергә генә акча алган булса ди, шушы кешедән ди, Аллаһ аны һәлак итәр ди. Аллаһ аны нишләтер ди? Һәлак итәр. Ничек куркыныч. Һәм карагыз, кайберәүләр чынлап та шулай бит әҗәткә ала, аның ниятендә кайтару юк. Аның ниятендә ул акчаны алып, теләсә кая тотып бетерү генә. Кайтарырга уйламый да. Аллаһ та бу кешене хәләл итәр. Һәм чынлап та карасак, кайбер аферистларга бит нинди авыр сынаулар килә, шулай бит. Бик каты аварияләргә очрыйлар, инвалид калалар. Төрле куркыныч, дәваланмаслык чирләр чыга. Якыннары бик каты авырый башлый, иминлеге китә тормышыннан. Ни өчен? Чөнки син кешедән алганда кайтармыйм дип, алдалау нияте белән алдың икән, Аллаһ Тәгалә һәлак итәр дип язсын. Бу Бухарида килә торган сахих хәдис. Шуңа күрә бу хәдис безне алучыны да шатландыра. Әгәр дә түлим дигән ният белән ала икән, Аллаһ Тәгалә ярдәм итәм ди. Әгәр дә инде куркыта кемне? Кем бүтән кайтармый. Һәм тагын бер хәдис килә, менә шушы әҗәткә алдык икән инде. Пәйгамбер саллаллаху әле бер дога да өйрәтеп калдырды. Шушы доганы кылсаң ди, чын күңелдән шушы дога белән Аллаһы Тәгаләдән ялварсаң, тау хәтлек әҗәтләрең, бурычларың булса да ди, Аллаһы Тәгалә сиңа кайтарга ярдәм итәр ди. Бу хәдис безнең Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдистә. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, тау хәтлек әҗәтең булса да ди, шушы доганы кыл ди. Аллаһ сиңа әҗәтен кайтарыр ди. Бурычыңны кире түләргә, кире кайтарырга ярдәм итер ди. Ничек итеп? Аллаһумма кфини бихалалика ан харамик ва агнини бифадлика амман сивак. Нәрсә дигән сүз? Аллаһумма кфини бихалалика ан харамик. Эй Аллаһ, синең хәләлең миңа җитеп, син харам кылган нәрсәгә керүдән ерагайт. Ягъни хәләл булган кәсебең генә, хәләл булган керем генә миңа җитә торган булсын. Ә харамнарга керүгә, харам кәсепләрдән, риба, ришвәт, алдалау, алардан ерагайт ди. Хәләл кәсебем миңа җитә торган булсын, шушы әҗәтне кайтарырга. Эшләргә, табырга, бурычыңны түләргә. Һәм нәрсә ди? Ва агнини би фадлика амман сивак. Һәм үзеңнең фазыйләтең белән синнән башкага мохтаҗ булудан коткар ди. Карагыз нинди күркәм сүзләр. Башкага мохтаҗлыгым төшмәсен, Раббым, синнән генә ялварырга, синнән генә сорарга Сиңа гына тәвәккәл кылып, синнән генә өмет итеп яшәргә язсын иде, ди. Чынлап та, без бит кайбер вакыт дусларыбызга, малыбызга, акылыбызга, тәҗрибәбезгә таянабыз. Һәм без теләгән нәтиҗәгә дә ирешеп бетмибез. Без теләгән максатка да барып җитмибез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә күрсәтә, син бит үзеңә таяндың ди. Нәфесеңә, үзеңнең акылыңа, тәҗрибәңә өметләндең ди. Менә эшләп кара. Мөселман кешесе нәрсә һәрвакыт өмет итә Аллаһ Тәгаләдән генә. Һәм шуңа да шушындый дөрес ният белән алабыз икән. Һәм шушы доганы һәр вакытта да кылып торабыз икән, валлаһи Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ Тәгалә ярдәм итәчәк. Бик күп кеше, бик күп мисаллар китереп була, менә үземнең тормыштан да, кардәшләрнең, дусларымнан да. Чынлап торып Аллаһка Аллаһтан өмет итеп, Аллаһка тәвәккәллек кылып, кайтарам дип, түлим дип ала икән. Һәм һәр вакытта да әҗәте булганда шушы доганы кыла икән, Аллаһумма кфини би халалика ан харамик ва агнини би фадлика амман сивак. Аллаһ Тәгалә булышачак. Уйламаган, көтмәгән җирләрдән ризыгын бирәчәк. Һәм шулай ук җәмәгать әҗәткә алып кире кайтару кайтармастан куркыйк. Бар бит. Хәтта дин тотучылардан да мин мусульман дип йөрүчеләр дә шундыйлар очрап куя. Тегеннән алган 20 мең, моннан алган 30 мең, моннан 40 мең алган шулай бит. Инде 3 ел узган, кайтармый. Кайтару гына түгел, шалтыратып гафу да үтенми. Кардәшем, гафу ит, кайтара алмыйм. Хәтта шуның хәтле хәзер кайбер кешеләр азындылар. Алып тора 3 айга дип. Бер ел үтә, 3 айдан соң да шалтырату юк, кайтара алмыйм әле, гафу ит инде ди. Ярты елдан гафу ит, кайтара алмыйм ди. Инде 2 ел, 3 ел үтә. Һаман кешегә бит кайбер вакытта бу акча да кирәк булмаса. Аның запасы булырга мөмкин. Кешегә кайбер вакыт гафу ит дип хатаны танып, шушы бер матур сүз дә җитә, күңелне әзрәк кенә җептерү. Бүгенге көндә ансы да юк бит. Әҗәткә ала кеше, алганда шундый матур, ягымлы сүзләр белән. Вакыты җитә түләргә, кичектереп торыйк әле, кардәшем, дустым, танышым. Бу айда булмый. Икенче айга тырышам. Шунда шалтырата. Күпме кеше килә менә әҗәткә алган Хотя бы гафу итенсен я. Хотя бы 1000, 2000 генә түләп барсың инде күңел тынычланыр. Юк бит ансы да дип. Ә кая безнең шушы хәдис? Кая безнең мусульманлык? Кая безнең диндарлык? Шуңа күрә җәмәгать уйланыйк. Әҗәткә алдык икән, җаваплы булыйк. Вакытында кайтара алмый икән, шалтыратыйк, языйк, аңлатыйк, ни өчен кайтара алмыйбыз. Кайчан кайтара алачакбыз, күчерик. Әмма югалмыйк, юкка чыкмыйк, гел элемтәдә булыйк шул кеше белән. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, эй, иман китерүчеләр, ди, вәгъдәләрегезне, килешүләрегезне үтәгез, ди. Килештек, сөйләштек икән, без аны инде үтәргә тиешлебез. Бурычлыбыз. Аллаһ Тәгалә сораячак кыямәт көнендә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана барчабызга да нинди ниятләребез бар, нәрсә эшләргә уйладык, шушы эшләребезне эшләп чыгарга, максатларыбызга ирешергә Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Һәм һәр вакытта да шуны ярдәмчел, файда китерүче һәм без дә инде ярдәмчел файда китерүчеләрдән булып яшәргә, бер-беребезгә ярдәм итүчеләрдән булсак иде. Кемнең әҗәтләре бар, Аллаһы Тәгалә тиз арада шушы әҗәтләреннән инде котылырга җиңеллеген бирсен һәм шушы доганы кылырга онытмыйк. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр вакытта да тәвәккәлләп, аннан гына өмет итеп, аңа гына ялварып, аннан гына сорап, хакыйкый мусульманнар булып, үзенә генә гыйбадәт кылып, яшәргә насыйп итсен. Субханaka Аллаһу бихамдик, ва ашһаду ан ла ва астагфирука ва атубу илейк.